Болады. Ошайын. Yok. Нишләп ашамыйсың сен? Yok. Мин ашармын аны, беләсезме? Тәмле креш тапшыруның чираттагы чыгарылышында. Шимбә көнне иртәнге 10-да. Тыйм ТВ каналында. Тәмле креш тапшыруында. Тәмле креш тапшыруында. Һәр бер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.